Теге Аркадий Райкин айтқан бит, да простят меня мужчины, речь пойдет о женщинах деген. Шо кебек менә инде кичерсеннәр, гафу итсеннәр инде. Бүтән милләт кешесе, мин аларга да урыс телендә моны бирмим, бу тапшыруны татарча. Татарлар хакында булгач, мин инде аны кемдер әйтә, син үзеңне милләтеңне яратмыйсың дип. Менә әйтәсе килә, без менә бүтән халык арасында тордык, казак арасында, урыс арасында, Украин урыслашып беткән, Мордва урыслашып беткән. Бездән да шулай берсе әйтсә, уялып калганнары, безнең менә милләтебез абруя төшә икән дип, менә борчылалар, бераз тырышалар үзләрен кулда тотырга татарлар. Бер кайчан әйтмиләр, менә милләтеңне яманлап торасың дип. Монда Татарстанга килсәм, бер тәнкыйтьләргә ярамый, әйтерсең супы бәрдә. Әти мәрхүмне мазаклап теге урысча ирония дип әйтәләр. Супы дип. Шу Юрий әйтәйдер, ул яшь чагында булганмы берәрсә, белмим, инде була бит яшьләрдә төрлесе. Шуңа күрә супы дип. Шуңа кебек әйтерсең супы милләтебез. Кызганычка каршы без үз арабызда милләтебезне җитмәгән җирләрен әйтеп торырга тиеш. Чөнки шит кешеләр алар күрә, күзгә бәреп ташлана. Син аны мәсәлән кеше аксак булсын, аны син һәр кайсын килеп теге аксак дип әйтмә дип, сиңа бәйләнеп булмый кешегә. Һәр кайсы күреп тора. Шуң кебек милләтебез кешеләре менә мин әле булган идем. Нидә күршене җирләгәннәр иде, шунда мине Коръән укырга чакырган, ул мине белгән иде. Шуңа күрә зиратта берсе ул булды 8нче елны. Мин җыйналып ятам Таҗикстанга. Анда татарларны бик мактыйлар миңа. Шунда алар тырышалар, бакчада яшелчеләр җиткереп, теплицадан яз көне базарда саталар дип, шулай дип, кыска гына шулай әйтеп китәсем килә. Шул мәсәлән шунда җыйналган иде. Зиратта берсе ир кеше сугыны бери, нигә сугынасыз дип бәйләнгән идем. Ул миңа бу мин апамны җирләп ятам, шулай дип, шуңа сөйләп китте. Инде мин сезгә әйтмим инде, турдан туры шул бер милләт кешесенә өйләнгән идем, балаларым җиркәнә менә, әти татар дип. Шуңа күрә мин шидә алмыйча эчәм ди, шулай. Менә күрдегезме? Төрле сәбәп кешене хайванга әйләндереп ята. Бер нәрсә булса, кеше кыюланып көрәшми, тик аракы